Қойнар сәлем татар иле, исәнмесез яраткан телевизор караучыларыбыз. Исемем Илүзә, сез музыкаль каймак хит парадының телевизион версиясын карыйсыз. Календар битләрендә язның 1 айы март. Ватанны саклаучылар көне һәм халыкара хатын-кызлар бәйрәме артта калды. Димәк, бүләкләр тапшырылды. Нәкъ менә бу чыгарылышта иң шәп һәм иң начар бүләкләрне барларга тырышырбыз. Һәм матур клиплар карап, вакытыбызны бергә уздырырбыз. Сез әзер булсагыз, без башлыйбыз. Киттек! Илвина фикеренчә, хушбуй кремнар бирү шәп идея түгел. Андый очракта сертификат бүләк итәргә киңәш итәм. Үзенә кирәклесен кеше үзе сайлап алачак. Һәм барысы да шәп булачак дип елмая җырчы. Елмая һәм матур җырын безгә бүләк итә. Эфир киңлеге синеке, Илвина. Мәхәббәттән кашып китеп барам, ялкынында куркам януда. Кеше ярын сөю гөнаһ бит ул, бик тә куркам гашыйк булудан. Китмә дип әйтмә зинһар, каршы чыкма минем юлыма. Мәхәббәтнең яңгырын яудырма, назга сузап торган җаныма. Китмә дип әйтмә зинһар, каршы чыкма минем юлыма. Мәхәббәтнең яңгырын яудырма, назга сузап торган җаныма. Мәхәббәттән кашып китеп барам, авыр сулап күңел елады. Сөюемнең бәхет мизгелләре затып калды мине юатып. Китмә дип әйтмә зинһар, каршы чыкма минем юлыма. Мәхәббәтнең яңгырын яудырма, назга сузап торган җаныма. Китмә дип әйтмә зинһар, каршы чыкма минем юлыма. Мәхәббәтнең яңгырын яудырма, назга сузап торган җаныма. Әйтмә зинһар, каршы чыкма минем юлыма. Мәхәббәтнең яңгырын яудырма, назга сузап торган җаныма. Китмә дип әйтмә зинһар, каршы чыкма минем юлыма. Мәхәббәтнең яңгырын яудырма, назга сузап торган җаныма.
Вадим Захаров фикеренчә, начар бүләк була алмый. Инә дә бүләк, дөя дә бүләк дип искәртә ул. Без дә нәкъ менә шушы урында шәп бүләкне Вадим Захаровның матур клибын тәкъдим итәргә ашыгабыз. Киттек! Алло, әнисе, мен урам әйләніп қайтайым әлі. Ярар, спар. Түрлі хәлләр булды безнең урамда да, безнең урамга да яуды кызыл карлар, безнең урамнан да узды алар узды, ятлар белән узды, без яраткан ярлар. Biz yaratkan yarlar eni buldu kökten, bizden uğramda da şeyler demek ötken, bizden uğramda da kışlar killesi var, kızıl karılar gına yağmaz indi büten. Biz yaratkan yarlar eni buldu kökten, bizden uğramda da şeyler demek ötken, bizden uğramda da kışlar killesi var, kızıl karılar gına yağmaz indi büten. Bizden uğramda da tuyular kerede tuyular, biz yaratkan yarlar uzdu uğram boylap. Bizden terezige de bakmadı dağlar, gürülevkiler bulup aktı kızıl karılar. Biz yaratkan yarlar eni buldu kökten, bizden uğramda da şeyler demek ötken, bizden uğramda da kışlar killesi var, kızıl karılar gına yağmaz indi büten. Bizden uğramga da beyrem kiler dedik, her salığa tuktap gurur başını idik. Başını iye uzup gitti yaşlık, eksin güzel yaşlık, nik gözlerin yaşlık. Biz yaratkan yarlar eni buldu kökten, bizden uğramda da şeyler demek ötken, bizden uğramda da kışlar killesi var, kızıl karılar gına yağmaz indi büten. Biz yaratkan yarlar eni buldu kökten, bizden uğramda da şeyler demek ötken, bizden uğramda da kışlar killesi var, kızıl karılar gına yağmaz indi büten. Bizden uğramda da kışlar killesi var, kızıl karılar gına yağmaz indi büten. Kızıl karılar gına yağmaz indi büten. Чираттагы катнашучыбыз Арина Юртаева чәчәк бәйләмен иң яхшы бүләк дип саный. Килешми мөмкин түгел. Һәр гүзәл зат чәчәкләрне бик ярата. Ә без Аринаның клибын карарга яратабыз. Димәк, эфир киңлеген Аринаның үзенә тапшырабыз.
кеткен язмышым. Шундай рәхәт синең янда булгач, тойы синең сулышым. Булсам иде миңа гомерлек яр, сөю бүләк иткән язмышым. Елмаясын мин шул чакларымда, очар коштай күккә талпынам. Мәхәббәтем якты йолдызым син, мәңге сүнмәс йөрәк ялгыны. Шундай рәхәт синең янда булгач, тойы синең сулышым. Булсам иде миңа гомерлек яр, сөю бүләк иткән язмышым. Шундай рәхәт синең янда булгач, тойы синең сулышым. Булсам иде миңа гомерлек яр, сөю бүләк иткән язмышым. Аяшкына йөрәк күрешергә, әгәр бер көн сине күрмәсәм, сөю хисен белер идем икән, җирдә барлыгыңны белмәсәм. Шундай рәхәт синең янда булгач, тойы синең сулышым. Булсам иде миңа гомерлек яр, сөю бүләк иткән язмышым. Шундай рәхәт синең янда булгач, тойы синең сулышым. Булсам иде миңа гомерлек яр, сөю бүләк иткән язмышым. Булсам иде миңа гомерлек яр, сөю бүләк иткән язмышым. Безнең өчен ниндидер матди әйберләр бик мөһим түгел. Иң яхшысы эмоцияләрдә Филуска хыйрап. Иң кыйммәтле бүләк минем мәхәббәтем. Хатыным да миңа яратуын бүләк итә. Шуңа күрә күгәрченнәрдә гөрләшеп яшибез дип көлә Филус. Афәрин, гел шулай булып калсын дип телик тә, дәртле чыгышның берсенә күчик. Karları gülme kışnımızın yolları Şışı bitti jil tuzağıtta jistangırav munları Jistangırav gümüş munlar uylata dinin hatta Dinin hatta uylarım yaşlıkka alıp kaytar Jistangırav gümüş munlar uylata dinin hatta Dinin hatta uylarım yaşlıkka alıp kaytar Şımşıqda jil tuzağıda jistangırav munları Baya alıp bara iken kışlamızın yolları Jistangırav munlarında ötkendim kavuşları Işığa şular, kavuşular, ayrılığı salışları Jistangırav munlarında ötkendim kavuşları Kavuşular, ayrılığı, savaşlar
Иң яхшы бүләк игътибар һәм ярату дип конкрет рәвештә җавап кайтарды Рәзил Камалов. Әфәрин, без дә вакытны сузмыйк, тиз генә искиткеч клипларның берсенә күчик. Рәзил, эфир киңлеге синеке. Аваз, моң, аһәң. Бу төшенчәләрнең вакыт чиклелеге билгеләнмәгән. Ул юк. Кайчандыр еракта борынгыда яралган милли аваз чырлар аша сәяхәтен туктаусыз дәвам итә. Һәрбер чор вәкиле бу моңны изге әманәт итеп саклый һәм алга тапшыра. Бабаларыбыз аһәңе безнең балаларда кайта аваз булып яңгырый. Яңгырачак. Каршы ал! Өр-яңа концерт программасы белән Фирдус Тямаев Мәскәү концерт залында. 13 апрель Мәскәү Тямаев. Билетлар Заманча.ру сайтында. Чиратта Рамазановлар гаиләсе. Кирәкмәгән әйбер бүләк итәргә яратмыйм. Кулланылмый яткан нәрсәләрне начар бүләк дип саныйм. Шуңа күрә Зинирга нәрсә кирәк икәнен чамаларга, яипләп кенә сораштырырга тырышам ди Ризат. Сез уңаеннан мотор пар бер-берсенә генә түгел, башкаларны да бүләкләр белән куандырыр. Отменили все комиссии за переводы для бизнеса. Бесплатно откройте счет для бизнеса в Альфа.
Сүз уңайыннан, мотор-пар бер-берсенә генә түгел, башкаларны да бүләкләр белән куандырырга ярата. Мисал өчен, чираттагы клипларын алар безгә бүләк итә. Бергәләп карыйк. Куеныма кысып сине сөяр булам, йөрим күктән, хыялланып синле уйдан. Акыр булып, уныйманы учларыңа, буран булып, улыйманы кышагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, агартыйм мин бар дөньяңны атка күмеп. Акыр булып, уныйманы учларыңа, буран булып, улыйманы кышагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, агартыйм мин бар дөньяңны атка күмеп. Кайыннарым утырай күк назыдан ыйып, мәхәббәтенең җылысыннан рәхәт тоеп. Мин дә сиңа бүләк итәм йөрәгемне, аңла инде сине генә сөйгәнемне. Акыр булып, туныйм әле учларыңа, буран булып, алыйм әле кышагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, агартыйм мин бар дөньяңны атка күмеп. Акыр булып, туныйм әле учларыңа, буран булып, алыйм әле кышагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, агартыйм мин бар дөньяңны атка күмеп. Кайыннарга җилләр ялгыш кагылса да, даваларым иннәреңә сарылса да. Кар бураны каеннарны ятка бирмәс, минем кебек сине шашып беркем сөймәс. Акыр булып, Туныйм әле учларыңа, буран булып, алыйм әле кышагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, агартыйм мин бар дөньяңны атка күмеп. Акыр булып, туныйм әле учларыңа, буран булып, алыйм әле кышагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, агартыйм мин бар дөньяңны атка күмеп. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, агартыйм мин бар дөньяңны атка күмеп. Яраткан телевизор караучы дусларыбыз, безгә социаль челтәрләрдә язылырга онытмагыз. Телеграмда һәм ВКонтактеда TMTV-ның сәхифәләренә рәхим итегез. Без чираттагы җырчыбызны тәкъдим итәргә онытмыйбыз һәм Лилия Ишмиярованы бергәләп каршы алабыз. Көтмәгәндә аны мин очрадым, көтмәгәндә кабынды сөюде.
Бәхетемә ышандым, канатландым, яхшылыкка гына юрадым. Тик юк булды татлы төш таң белән, эләктем мин алдану капканына. Ай күрдем, кояш алды, терек булды, шык белән бар хисләре сүрелде. Иркәләп назлады, ярады дип уйладым, ышанып татлы сүзләргә алдандым, шул алдандым. Иркәләп назлады, ярады дип уйладым, ышанып татлы сүзләргә алдандым, шул алдандым. Ничек ышандым соң икән аңа, ничек эләктем алдау сүзләренә. Мең сорауга җавап юк, телсез калдым, мәңгелеккә сынды канатларым. Яралы җанга тынычлык эзлим мин, түзерлек түгел ярсый йөрәккәем. Кабатланыр, кабыныр сөю уты, тик ышаныр микән йөрәк тагы. Иркәләп назлады, ярады дип уйладым, ышанып татлы сүзләргә алдандым, шул алдандым. Иркәләп назлады, ярады дип уйладым, ышанып татлы сүзләргә алдандым, шул алдандым. Иркәләп назлады, язмышымды бутады, ярата дип уйладым. Мине ярата дип уйладым. Иркәләп назлады, ярата дип уйладым, ышанып татлы сүзләргә алдандым, шул алдандым. Иркәләп назлады, ярата дип уйладым, ышанып татлы сүзләргә алдандым, шул алдандым. Ышанып татлы сүзләргә алдандым, шул алдандым. Чираттагы резидентыбыз Азалия Вәлиева фикеренчә, иң шәп бүләк ул акча. Бу җавапка каршы килеп булмый. Бары тик килешәбез һәм Азалияның клибына күчәбез. Төшләремә бик яшь кереп, юксындырып уяталар. Әти үзе куллары белән салган агач ихаталар. Күгәрченнәр гөрлиде зур капканың кыегында. Күгәрчен балаларыдай үстек сизми кыянында. Юк юзагы, юк ачкычлары, ишекләре, баскычлары. Күз алдымда һаман тора, җилләр этеп кенә ачкан, җилләр этеп кенә япкан. Җил капкалар сагындыра.
Капка асыларының гына бәпкәләрдәй кирдек шуап бәпкәләр күптән юк инде без яшибез дөнья куып капкалары хәзер тимер бала чакка булмый кайтып керергә бер урын тапмый җилләр йөри капка шагы юк юзагы юк ачкычлары ишекләре баскычлары күз алдымда һаман тора җилләр этеп кенә ачкан җилләр этеп кенә япкан җил капкалар сагындыра җил капкалар сагындыра. Ленур Бектемиров өчен иң шәп бүләк ул саулык, сәламәтлек. Тормышның бу бүләге булса, башка нәрсә кирәкми ди җырчы. Без исә Ленурның сүзләренә кушылабыз һәм эфир киңлеген аның үзенә тапшырабыз. Килеп туктап куйса әгәр гомер сәгатенең укылары барда кала җирдә өелешеп бикләнәләр кайту юллары барда кала байлык малың кала кала эшләнмәгән эшләре кала вакытында якыннарга әйтелмәгән җылы сүзләре шикер кылып яшик булганына